Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 сентябрь, җомга көн. Сезнең белән бүген мин Эльза Әхмәтҗанова булырмын. Иҗат төркеме белән бергә сезгә иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Тапшыруыбызның башында тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 1763 елның 25 сентябрендә патшабикә Екатерина II боерыгы белән Мәскәүдә халык өчен беренче хастаханә ачыла. Бер юлы биредә 25 сырхау дәвалана ала. Халык теленә хастаханә Павловская дип кереп кала. 2002 елның 25 сентябрендә Иркутск өлкәсендә чама белән 30 километр биеклектә метеорит шартлый. Шартлауның көче 200 тонн тротилга тең була. 100 квадрат километр мәйданга зыян килә. Бер хадистә булай дип әйтелә. Кояш чыккан иң яхшы көн җомгадыр. Аллаһ Тәгалә җомганы мөселманнар өчен бәйрәм дәрәҗәсенә күтәргән. Россиядә чама белән 25 миллион мөселман бар дип исәпләнә. Атнаның һәр җомгасында мөэмин мөселманнар җомга намазына мәчетләргә омтыла. Ни өчен җомга мөселман динендә зур урын алып торасың? Бу һәм башка сорауларны мин шәһәребезнең Иске Таш мәчете имамы Рамил хәзрәт Юныстан сорап белермен. Бүген ул студиябызның кунагы. Ассаламу алейкум, исәмез Рамил хәзрәт. Валейкум ассалам. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә дә. Менә ни өчен атнаның җомга көне ислам динендә шул кадәр әһәмияткә ия микән? Җомга көне безнең шуның кадәр зур вакыйгалар белән бәйле. Беренчедән бит ул җомга җыелды дигән сүз. Аллаһ Субхана ва Тааля Коръәни Кәримдә дә, хәтта ул безнең Библиядә дә әйтә, 6 көндә бу галәмне яраттым ди. Һәм безнең битендә галәм ярала башлый якшәмбе көнендә һәм җомга көнендә ул төгәлләнә. Җомга көнендә Адәм галәйһиссәлам керә җәннәткә, җомга көнендә Адәм галәйһиссәлам чыга җәннәттән, һәм дә җомга көнендә хәтта кыямәт көндә була дип әйтәбез. Һәм әлбәттә җомга көнендә шундый бер вакыт бар, 1 сәгать, аны әйтәләр кояш баерга 1 сәгать алдан дип. Ул вакытта әгәр дә без ихлас күңелдән бер дуа кылып сорасак, Аллаһ Тәгалә безгә аны пәрдәсез тормышыбызга ашыра икән. Шуңа күрә дуаларның кабул була торган көне дә шушы җомга көне. Җомга көннең тагын бер матур үзенчәлеге бар. Ул да булса җомга вәгазы. Шулай бит мәчетләргә мөселман мөэмин дусларыбыз ашыгалар шушы җомга вәгазьләрен тыңларга. Менә ул темаларны сайлаганда сез нәрсәгә әһәмият бирәсез? Ничек аларны сайлап аласыз? Әлбәттә, менә кешеләрнең бүгенге көндәге көн торышларына, аларның вазгыятьләренә, аларның кайбер проблемаларына әлбәттә без ассызыклап үтәргә тырышабыз. Чөнки аларда үзләренә күрә бик күп сораулар туа. Ул менә бу интернет челтәрендә дә безгә бик күп сораулар бирәләр. Без шушы сорауларга нигезләнеп тә үзебезнең вәгазьләребезне әзерлибез. Шуңа күрә алар үзләренчә сорауларына, борчыган шушы үзләренең мәсьәләләренә бер җавап алып китергә дә тырышалар җомгада. Шуңа күрә без инде аларның безнең мәхәлләгә килгән мөселман кардәшләребезнең таләпләрен, сорауларын җавап итеп, аларга үзебезнең менә хезмәтебезне үтисебез килә инде. Инде менә бүгенге очрашуыбыз кысаларында, бүгенге тапшыруыбыз кысаларында сезгә шушы җомга вәгазен үткәргә тәкъдим итсәм, ничек кабул итеп алырсыз микән? Бик рәхмәт. Рәхмәт. Безнең инде әлхәмдүлиллә менә хәзер табигатькә көз килде. Көз инде ул әлбәттә теге кыш башы яки нәрсәдернең төгәлләнүе дип кабул итәргә кирәкми, күңелгә менә төшенкелек кермәсә инде. Бүгенге көндә менә без күрәбез әлбәттә шушы авырулар һәм башка төрле вазгыятьләр белән, икътисади вазгыятьләр белән кешеләрдә түбәнчелек сизәбез күңелләрендә. Хәтта менә безнең мәчеткә 70-80% килгән кешеләр зарланалар үзләренең менә күңелләрендә ниндидер бер депрессия, стресс барлыкларына. Әмма без әйтәбез, менә күңелнең төшенкелеге һәм күңелдәге булган шушы борчулар ул бит Аллаһы Тәгаләдән бераз яргайганга күрә. Чөнки Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аля би зикриллаһи татмаиннул кулуб." Фақат Аллаһы Тәгаләне зикр итеп, аны искә төшереп кенә ди,
калепләребез тынычланыр ди. Шуңа күрә без тәкъдим итәбез, кешеләргә бераз зикр кылыгыз, Коръәннәр укырга өйрәнегез. Чөнки бит безнең Тукайда да шушындый матур шигырьләр бар. Ул күңелем борчылса, хәсрәт утында янсам, мин тиз-тиз Коръәннән бер гаҗәеп сүрә укыйм дип язган Тукайда. Шуңа күрә менә без үзебезнең Тукайга, үзебезнең бабаларыбызның диненә, аларның гадәтләре белән дингә кайтыйк, аслыбызга төшик, күңелләребез тынычланыр, тормышларыбызга бер нур керер. Шуңа күрә безнең көзебез дә язга әйләнер, тормышыбызга бәрәкәт һәм сәгадәт килер. Ой, рәхмәт сезгә. Бик матур, бик күңелле булды. Дәвам итик. Республикабызга башка регионнардан да күп кенә кешеләр күчеп киләләр. Шул исәптән эш эзләп тә, матур, яхшы тормыш эзләп тә. Алар арасында бит радикаль ислам тарафдарлары да булырга мөмкин. Менә бүгенге көндә экстремистик исламга каршы ничек торасыз? Үзегезнең вазифагызны ничек күрәсез менә бу юнәлештә? Әлбәттә, бу вазгыять безне борчый. Һәм менә без үзебез менә дини нәзарәт тарафыннан мәчетләрдә имамнар һәм мөгаллимнәр мәдрәсәләрдә үзебезнең традицион динебезне һәм традицион мәзһәбебезне, безнең менә җирлегебездә таралган Абу Ханифа мәзһәбен алып барырга тырышабыз. Чөнки бу безнең халыкларның гадәтенә, безнең халыкларыбызның менә бу мөселманнарның көн күрешенә инде меңләгән ел буе каныбызга сеңгән шушы юлыбыз, мәсләгебез безнең иң хәерле, иң дөрес булардан санала. Шуңа күрә без буларны индәргә, без буларны таратырга, без буларны укытырга тиешбез. Хәтта безнең яшьләребездә һәм шушы яшүсмер балалар да үзебезнең традицион ислам юнәлешендә тәрбияләнсәләр, гыйлем алсалар, безнең мәдрәсәләребезне укысалар, безнең әлбәттә республикабыз һәм илебез шушы экстремистик фикерләрдән ярак булыр иде. Без дә моның өчен бик борчылабыз һәм моның өстендә без әлбәттә мөмкин кадәр үзебездән мөмкин кадәр булган эшне алып барырга тырышабыз. Көнкүреш тормышта исламның чагылышы менә бу хәләл ризыкларда, шулай ук хәләл банкингта, хәләл кредитларда, хәләл ипотекада чагылыш тапкан. Шулай бит. Минем белүемчә, сез университетта лекциялар алып барасыз икән, хәләл банкинг турында дәрес булса. Һәм моңа сезгә икътисадчы булуыгыз да ярдәм итә торгандыр, шулай бит? Әйе. Ул инде әле үткән уку елында булган иде. Әле быелгы уку елында мин лекциялар алып барганым юк. Шәкертләргә, студентларга шушының хакында сөйләү. Безнең бит ислам диненең үзенчәлеге бар. Аның ислам диненең икътисады бар, ислам диненең медицинасы бар. Шуңа күрә аның үзенчәлекләре бар. Без әйтәсебез килә, мин иң әүвәл үзебезнең җирлегебезгә, үзебезнең илебезгә һәм җәмгыятькә әйтәсем килә, әлхәмдүлилләh, безнең хәләл ризыкларыбыз бар, безнең тынычлыгыбыз, иминлегебез бар. Шуңа күрә халкыбыз шушы булган бәхетне, сәгадәтне, иминлекне, тынычлыкны, хәерле тормышка риза булып, шөкер итеп, дуа кылып кына яшәсәк, безнең тормышыбыз нур өстенә нур булыр. Шуңа күрә Коръән дә бит безгә һәр вакытта әйтә, булганына шөкер итсәгез ди, иртәгә тагын да арттырам ди. Шуңа күрә менә иң хәерле икътисад, иң хәерле бизнес ул башына риза булудан. Менә синең бүген көндә күпме ризаң бар, шуңа бүген шөкер әйт тә, җиңеңне сызганып эшлә, иртәгә тагын артыр. Канәгатьлек билгесе булмаса, син һәр вакытта зарлансаң, булганда югалтырсың. Менә бу безнең ислам икътисадының нигезендә ята. Менә берничә ел инде сез Иске Таш, Казанның иң тарихи мәчетләренең берсендә имам булып торасыз. Билгеләгәннән соң бер журналист сездән әңгәмә алырга теләгән һәм мин бу турыда укыган идем. Сез әйтәсез, әлегә мактанырлык эшләрем юк, ә бүген менә сез безнең студияда утырасыз. Димәк, эшләр бара булып чыга. Нәрсәдер сөйләргә була? Шулаймы? Һәр хәлдә мактанырлык юк, әлбәттә, әмма эшләгән эшләребез бар. Безнең иннән дә хәзер мәчетебездә әзме күпме бераз ремонт эше алып бардык. Мәчетебезне яңарттык, бераз генә яңа коверлар, минбарлар белән баеттык. Аннан соң безнең менә дәресләребез бара. Укытучыларыбызның саны артты, укучыларыбызның саны артты, йөзләгән шәкертләр бездә гыйлем алалар, апалар, абыйлар, менә яшьтәгеләр, яшьләр килеп, үзебезнең менә традицион динебезгә нигезләнгән Коръән уку, зикр кылу һәм башка гына фәннәргә ия булалар. Инде хәзер без әле реконструкция эшләрендә алып барырга тырышабыз. Киләсе елдан, 21нче елдан мәчетебезне реконструкциялап, ул безнең үзенең тарихи 200 ел элек булган хәленә
кайтарып, һәм анда әле безнең шаһитләребез дә күмелгән дигән риваятләребез бар. Киләчәктә менә шушы Иске Таш мәчетендә без үзебезнең изгеләребезгә һәм шаһитләребезгә бер дуа кылу урынын да булдырасыбыз килә. Үзенә күрә бер изге урын. Шушында без килеп, бабаларыбызның да рухларына бер дуа кыла торган изге бер мәчет булдыралсак, Аллаһ Тәала бездән разый булыр иде, бабаларыбыз да бездән риза булып ятырлар иде. Мәчетнең тарихы чыннан да бик бай, матур, борынгы. Менә безнең хәбәрчеләребез күптән түгел генә сездә кунакта булып кайттылар. Әйдәгез, бергә хәзер шул видеоязманы карап китик әле. Казанның Татар бистәсендә урнашкан Иске Таш мәчет иң борынгы гыйбадәтханәләрнең берсе. Тарихчылар аны 1552 елда Казанны Иван Грозный гаскәрләреннән саклаган солдатларның кабере өстендә төзелгән дип фаразлый. 1780 елларда шушы урында мәчет салырга рөхсәт алалар. Татарлар, мөселманнар шушында безнең бабаларыбызга, шаһитләргә дуа кыларбыз дип. Һәм инде 1802 елда менә шушы без басып торган Иске Таш мәчетенә Таш мәчеткә нигез салына. Менә инде бу көндә 200 елдан артык шушы мәчет басып тора. Ни өчен ул Иске Таш мәчет булганга күрә түгел, ә менә шушы әле мәчетләр салынганчы зур таш валун торганга күрә шушы мәчеткә Таш мәчет, ягъни Иске Таш мәчет дип исем кушалар. Бу вакыйгаларның шаһиты булып, биредә таш әле дә саклана. Икенче версия да бар. Аның нигезендә Пугачев күтәрелешендә катнашучылар күмелгән. Бу мәчет шуның белән дә данлыклы. Монда безнең Фатих Әмирханның әтисе, Фатих Әмирханның дәвәтиләре имам булып торалар. 19 гасыр башыннан 1921 елга кадәр борынгы һәм мәшһүр Әмирханов династиясе вәкилләре мәхәлләнең рухи остазлары булганнар. Ягъни бөек татар язучысының әтисе һәм бабасы Иске Таш имамнары булган. Шулай ук билгеле Әмирхания мәдрәсәсендә Гаяз Исхакый укыткан, мәчеттә эшләгән. Һәм менә иң соңгы Иманкуловлар 1930 елларда репрессиялангач мәчет ябыла. Һәм менә ул инде сугыш елларында монда гаскәрләр тора торган, солдатларның бер казармасы да була. Аңа кадәр бу склад була. 1994-95 елларда рәсми рәвештә бу бина инде дине нәзарәтенә кайта һәм монда инде дини эшләр башлана. Совет чорында Иске Таш мәчеттә сәнгать мәктәбе урнашкан була. Шуңа күрә мәчетнең үз йөзен кайтаруда зур эшләр башкарырга кирәк әле. Хәзер белгечләр реставрация проектын эшли. Рамил хәзрәт Юнусов бүген студиябызның кунагы, сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рамил хәзрәт, мәхәлләгезгә кеше күп йөриме? Җомга көннәрендә әлбәттә вәгазь тыңларга кешеләр күп киләләр. Һәм әле менә хәзер безнең октябрь аеннан дәресләребез башлана. Дәресләр башлангач та һәр көнне төшкә кадәр һәм төштән соңгы дәресләребезгә дә кешеләр күп йөриячәк. Шуңа күрә мәчетебез гөрләп тора. Балалар да, алалар да, пенсиясына чыккан алай әбиләр, бабайлар да әлхәмдүлилләh мәчетебезгә йөриләр. Шуңа күрә мәчетебез терелеп килә. Һәр вакытта инде ул үзенең шушы функциясын үтәп, халыкка нур, гыйлем чәчәр дип өметләнеп яшибез.
Социаль шелтәләрне алдагы сөйләшүебездә искә алып киткән идегез. Сез бит әле шул социаль шелтәләрдә эксперт булып торасыз, төрле юнәлешләрдә. Сез җавап бирә алмый торган сораулар киләме сезгә? Әлбәттә, без инде бөтен сорауга да җавап бирә алмыйбыз, чөнки бүгенге көндә тормыш шуның кадәр тиз алга бара һәм безне тыңлаучылар, безне белән элемтәдә булучыларның шуның кадәр күп сораулары туа. Ул икътисади яктан булсын, ул медицин яктан булсын, бик күп сораулар туа. Һәм без бит инде теге медицинада да, икътисадта да бик көчле белгеч булмагач, без аның хакында өйрәнәбез. Өйрәнгәч, аннан соң шушы сорауларны җыеп без шушы социаль челтәләрдә җавап бирәбез. Шуңа күрә тырышабыз, дәлилләр табабыз, тормышларында үзләренең шушы борчыган сораулары белән тормышларын ничектер тырышабыз җиңеләйтергә, эзләнәбез. Белмәгәнгә белмәдем дип тә җавап бирәбез. Чөнки белмим дип әйтү гыйлемнең яртысы ди. Әйе, аның гынахы юк ди шулай бит. Әйе, белмичән дә белергә теләмәсәң, менә ансы инде сорау. Коръәндә барлык сорауларга да җавап табып буламы? Әйе, Коръәндә бөтен сорауга җавап бар. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Коръәндә дә бөтен сорауга җавап бар ди. Коръәндә бар, әмма әле аны аңлап бетерергә дә безгә гыйлем кирәк. Шуңа күрә Коръән шундый тере китап, ул әле кыямәт көненә кадәр үзенең эчендәге булган мәгълүматларны, хикмәтләрне ачачак, безгә кадәр булган урта гасырлардагы ачылган тәфсирләрне без хәзер яңа күзек белән ачабыз, яңа күзектән карыйбыз. Шуңа күрә Коръән мәңгелек китап, кыямәт көненә кадәр аның актуальлыгы бер көндә югалмас ди. Тормышта булган сынауларны ничек кабул итергә? Алар җәза дип кабул итергәме, я инде үсеш өчен яңа бер көч ала торган әйберме? Менә институтта яки университетта укыган вакытта беренче курсны бетергәч, бөтен кешенең күтәреләсе килә икенче курска. Әмма беренче курс белән икенче курс арасында имтихан бар. Имтихан шулай ул сынау. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сине әгәр дә тели икән тагын да күтәрергә, тагын да көчлерәк булуыңны тели икән, ул сиңа сынау бирәчәк. Сынаулар бар мөхәббәттә дә. Менә кыз белән җегет шашып йөриләр, берсе белән берсе, әле ул кызның әтисе алып биргән киеме, әле ул егет аны ашатмаган, эчермәгән, ул вакытта казан су ярындалар, берсенә бик күп матур сүзләр әйтәләр, язалар, мөхәббәт сүзләр әйтәләр, әмма яши башлагач, менә бу проблемаларны Аллаһ Тәгалә бирә, әйткән мөхәббәт сүзләрегез чыннан да дөрес микән дип Аллаһ мөхәббәтен дә сыный. Шуңа күрә тормыш авырлыклары ул синең җиңел вакытта әйткән сүзләреңә бер сынау. Гомумән сынаулар белән үсәбез. Гомумән Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Мин адәм баласын бу дөньяга проблемаларны шишу өчен яраттым" диде. Иң хәерле тормыш, иң бәһәл тормыш ул проблемаларны шиша торган тормыш. Әгәр дә алар булмаса, тормышның тәме һәм яме югала. Шуңа күрә шөкер итик, әле шушындый проблемаларыбыз бар һәм без аны шиша алабыз, чөнки Аллаһ әйтә Коръәни Кәримдә: "Сез күтәрә алмый торган йөк белән сезне йөкләмәмен" диде. Рамил хәзрәт, сезне халык шул кадәр ярата, үз итә, вәгазьләрегезне рәхәтләнеп тыңлыйлар, сез аны үзегез дә сизә торгансыздыр. Менә бу халык тарафыннан сезгә булган мәхәббәтне яратуны ничек үзегез аңлата алыр идегез? Мин аның турында бик уйларга тырышмыйм. Аның турында уйласаң, аннан соң ничектер хискә биреләсең, ул тагын үзеңне бер тәкәбберлеккә илтергә мөмкин. Эш минемчә һәр вакытта тырышуда, һәр вакытта эзләнүдә, бер урында басып калырга ярамый. Тормышта бик тиз үзгәрә һәм без дә, дин әһелләре дә шушы тормыш белән үзгәрергә, алга таба барга, тәрәккыят кылырга тиеш, күп укырга, күп өйрәнергә. Чөнки мәсьәләләр бүгенге көндә бик күп, вазгыять төрле-төрле. Шул үз исемдә эшләү, минемчә, бу сез биргән сорауга бер җаваптыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге изге җомга көнен безнең тапшыру белән, безнең тамашачылар белән башлаганыгыз өчен. Сезгә уңышлар телибез, барлык хыялларыгыз да тормышка ашсын. Амин. Бик зур рәхмәт. Мәчетегез гөрләп торсын, мәхәлләгез артканнан артып торсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә менә шулар, алда безне ял көннәр көтә, алар матур үтсен. Ә мин Әза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.